Исәнмесез, хәерле көн, ассаламу алейкум, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда фикер тапшыруы. Без әлеге студияда үзебезгә күркәм фикердәшләр эзлибез. Бүгенге тапшыруда катнашалар. Дини карашны тәкъдим итә мәркәзебезнең Рөстәм мәчете имам-хатибы, мөхтәрәм имамыбыз Исмәгыйль хәзрәт Биккинин. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху хәзрәт. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуху. Дөньяви карашны тәкъдим итә танылган модельер Лейсән Хаҗиева. Хәерле көн, Лейсән ханым. Хәерле көн. Инде без тапшыруыбызны гади гына сораудан башларга күнеккән, кәефләрегез ничек, хөрмәтле кунакларыбыз, Лейсән ханым? Әйбәт кенә, бик шатмын да килгәнгә, сезне күрергә бик шат. Бик рәхмәт, без инде Лейсән ханым белән күптәнге дуслар, танышлар, мин дә бик шат сезне күрергә, Лейсән ханым. Фикердәшебез Исмәгыйль хәзрәтебез, хәзрәт, сездә кәефләр ничек? Аллаһ шөкер, Аллаһ шөкер. Шулай булсын, бик күркәм бәйрәмнәр алдыннан очраштык әле. Субханалла, исән-сау булыйк. Без инде тапшыруыбызны шушы күтәренке нотада башлап җибәрәбез һәм беренче өлешенә танышуга күчәбез. Танышу өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле кунаклар, танышу өлешендә бер-берегезнең һөнәренә, эшчәнлегенә бәя биреп китәргә кирәк. Лейсән ханым, сез бүген дингә бик янәшә утырганлыктан, шундый сорау бирик әле. Дингә мөнәсәбәтегез нинди? Мин үземне мөселман дип беләм, мөселман хатыны, чөнки бар диндә булган ниндер традициялар, нәрсәләрне барысындагы без гаиләдә тотабыз. Менә әле хәзерге булачак бәйрәм, Нәүрүз бәйрәмен бик көтеп алабыз. Шуның өчен минем әни дәгән, минем свекр, минем әти булып чыга бит инде ул мулла, әйе, әни дәгән, икенче әни дәгән намаз укыйлар, мин дәгән инде әз-генә шунда үрәләшә башладым, чөнки беләсезме ничек, мин намазны бик укыйсым килә. Мин яңа баса башладым, аяк белән, чөнки минем вакытым гына җитми. Мин иҗат кешесе булгач, әзрәк дисциплина җитми миңа, шуның өчен мин әле яңа гына менә бала кебек аяк баса башладым. Субханалла, бик күркәм, Лейсән ханым. Исмәгыйль хәзрәт, модага, кием индустриясына мөнәсәбәтегез нинди? Сез бик зәвыклы мулла беләбез инде. Шул турыда сезнең фикерегезне белдереп китегез. Мода кирәк. Кешенең тормышына ул ям кертә, тәм кертә. Кеше арасында ярыш барлыкка килә матурлык ягындан. Шул ук вакытта дин дә үтәлә. Һәм дә бу мәсьәләдә диннең модага каршы каршылыклары юк, Аллаһка шөкер. Әлбәттә, дини кысынталар сакланырга тиеш. Чөнки бу фақат кешенең теләге генә түгел, бу Аллаһның теләге. Һәм дә без Аллаһның куллары мода белән бергәләп дини таләпләрне үтәргә тиешбез иншалла. Мода ягындан безнең Россия дәрәсендә мөселман кысынтысында әле үсеше бик зур. Чөнки минем фикеремчә, еш кына безнең мода ул җылы якларга, Төркия, Гарәп якларына карый. Үзләренә шундан үрнәк ала. Һәм дә үрнәк алмыйча булмый, алардан тукымасы да килә бит әле. Дине дә шул яктан килде. Кеше үзен мөселманга ошатасы килә. Ничек кенә изге җирләрдә киенәләр. Кайда озын манаралар, яңгырап торган азаннар шул якларга. Бәлки кемдер укыган шушы якларда. Абыстайларыбыз, устазларыбызның киемнәренә без карап, үзебезгә бер үрнәк алабыз. Ләкин дә үзебезнең дә татар киеменә карата мода дип әйтерлек инде. Үзенчәлекләр, дини үзенчәлекләр булды, һәм дә аны үстерергә әле урыннар бик күп. Һәм дә шулай ук минем фикерем буенча, мода ул беркайчан да канәгать калмаячак, анда һәр вакыт үсеш булачак иншалла. Вакытына, заманасына, кешеләрнең хәтта менә карата киемне җиткезү, матурлыкны саклау мәсьәләсендә. Бик зур рәхмәт хәзрәт, бик зур рәхмәт Лейсән ханым. Инде танышып буздык дип саныйм. Тапшыруыбызның беренче өлешен танышуны тәмамлап, аның төп өлешенә фикерләшүгә күчәбез.
Фикерләшү өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле кунакларыбыз, инде янәшәбездә танылган модельер утыра икән. Мин башка тема сайлый алмадым. Исмәгыйль хәзрәтебез, зәвыклы хәзрәт, сез дә безнең танылган модельерыбыз. Киемнәр турында сөйләшик әле бүген. Фикерләшеп алыйк. Темабыз киемнәр. Кием темасы әлбәттә безнең халкыбызда элек-электән бик мөһим тема булган, актуаль, шундый яңарышлы тема. Һәм менә киемгә карап каршы алалар дигән сүзне әйтеп куйган халкыбыз. Киемгә карап каршы алалар. Чынлап та кием сезнең өчен, Ләйсән ханым, модельер буларак сездән башлыйк. Кием сезнең өчен нәрсә ул һәм ул нинди булырга тиеш? Беренчедән әйтәсем килә, минем өчен кием ул тормыш. Чөнки мин башка киемсез үземне дөньяда да күрмим. Ничә ел шөгыльләнәсез инде, гафу итегез? Туганнан бирледер. Чөнки минем әни сөйлидер, мин аны әлбәттә хәтерләмим үзем. Детсадка баргач, сиңа инә тоттырдылар да, шуннан соң инде син инәсез үзең, сине күргәнем юк диде. Анда бит шигәргә өйрәтәләр, нәрсәдер тагын тегәргә өйрәтәләр. Шунсы минем өчен ул тормыш. Һәм инде сорагыздан. Кием сезнең өчен нәрсә ул нинди булырга тиеш? Ул мин модельер буларак алай әйтергә тиеш түгелдер, әмма дә ләкин модага әз-әз генә карарга кирәк. Мин аны студентларга да гына әйтәм, чөнки мода ул һәрвакыт үзгәрә, ел сайын үзгәрә, көндәлек үзгәрә ул. Бүген менә булай модага керде, икенче көнне бөтенләй мода инде ул модадан чыкты ул кием дип. Һәрбер кешенең үз стиле булырга тиеш. Нәрсәгә бәйле рәвештә үзгәрә соң ул? Мин шуны аңлый алмыйм. Ансы инде үзгәреп китә соң ул. Минем шикелле кешеләр бер-берсеннән ничектер узалар, сикрәләр дип әйтик. Шуңар халыкны үзенә караталар. Һәм дә ләкин әйттем инде, мин һәрбер кешенең үз стиле булырга тиеш. Милли кием ул стиль, дини кием ул стиль. Мәсәлән, әйтик, менә сезгә карап мин әйтә алам, менә ул бик пөхтә, матур яшәп торган кеше дип. Мәсәлән, миңа карап, миңа дагын әйтәләр, бу кеше менә шундый кеше икән дип. Чөнки мәсәлән, миңа бик ешаңар андый сорау бирә, нишләп син һәрвакыт карада дип. Чынлап та, ни өчен? Кара төс ул минем өчен минем стиль. Беренчедән, икенчедән мин башка төсләрдән орамдыр. Чөнки уйлый башлыйсың, коллекциялар тудырасың, башка төстән орасың. Беренчедән, икенчедән инде ул кара төс бик бай төс. Дөрес итеп аны бөтен төсләрне кушсаң, дөрес итеп, ул үзенә бер стиль һәм матур кием булып чыга. Шулай образда индеме. Менә бу шалбар белән бу блузканы я биджакны алсаң, дөрес итеп, ул стиль. Дөрес итеп аны кушмасаң, ул ниндер мәзәк булып чыга. Шулай кара төстәген инде дөрес итеп төсләрне кушмасаң, ул ниндер бер пишрак булып чыга. Безнең тапшыруыбызның да стиле нәкъ менә кара фикер белән ак фикернең каршылыгы. Мин монда берегезне кара ак дип әйтәсем килми. Алар кушылалар һәм шундый бер уртак фикер барлыкка киләләр. Нәкъ менә бүген безнең кара фикеребез ул Ләйсән апа булыр инде, Ләйсән ханым. Әлбәттә начар фикер түгел, бар тик кара фикер, кара төстәгесе генә. Хәзрәт, бар милли киемебез, бар дини киемебез. Кайсы киемдә нинди хаклык соң? Хаклык дини киемдә. Дини киемдә. Чөнки безнең махсус татар халкыбыз үзенең тормышын күргән диндә. Хәтта өйгә кергән вакытта да ай киемебезне без салып керәбез. Чисталыкны саклар өчен генә түгел, әле чөнки без өебез эчендә намаз укыйбыз, нәҗис кермәсен дип. Шулай кием мәсьәләсендә дә кешенең үзенең дәрәҗәсенә карата, бойлыгына карата, эшенә карата алар аерылып торганнар. Абзар тирәсендә урамда җәяүләп эшләп йөргән кешенең итәге дә мәсәлән кыскарак булган. Ал ыштан кигән. Бабайларыбыз мәсәлән носки эшенә балыкларны кыстырганнар. Ни сәбәптән? Носкины күрсәтер өчен түгел, чисталыкны саклар өчен. Әлбәттә дин өчен иң беренче ул гаврәтне каплау. Хатын кызның йөзе ачык кала, ике куллары ачык кала, беләзекләренә хәтлек. Табанлары инде әлбәттә безнең хәтта менә динебез кушмаса да, Хәнәфи мәзһәбендә ләкин дә барыбер хатын кызда үзенең аякларын, ул табаннарын каплаган рәвештә була. Булсын носки, гамаш булсын микән инде. Шундан инде үзебезгә дин милләтебезгә хас булган үзенчәлекләр булсын микән инде ул бер зауклар,
узорлар дип әйтерлегенде, шәшәк булсын микән. Әлбәттә, ул киемгә, туқымага өстәлгән. Кемдер үзенең бойлыгын хәтта күрсәтү ягындан тәңкәләрдә теккәннәр. Хәзерге вакытта, мәсәлән, кешеләр үзенең бойлыгын күрсәтеп, тәңкәләр киеменә тигеп куймас. Ләкин дә туқыманың сыйфаты, аның булган узорлары, зауыклары күренеп тора. Менә бу кешенең киеме бик тә сыйфатлы, бик тә кыйммәт. Хәтта әллә ничек ул күзгә теге бәрелеп тормаса да. Һәм дә инде әлбәттә безнең әле табигать үзенчәлекләре дә бар бит. Кайсында суык дигән мәсьәлә. 8-9 ай суыкта кешеләр шуңар карата әле суыкка карата хиҗаб мөселман киеме хатын кызга шулай иратка карата сакларга тырышканнар. Шул сәбәптән без үзебезнең элеккеге фотографиялардан күрә алабыз, бабайларыбыз, әбиләребез ничек киенгән. Кызганычка каршы Совет заманасында хатын кызларның менә шын элеккеге вакытта ничек алар киенгәннәр без күрмәдек. Чөнки Совет заманасы үзенә карата бер кысынталарны кертте, таләпләрне куйды. Biz күрдек, яулык кигән әбиләребезне, ләкин дә бик инде әз рәвештә. Без күрдек, шул кешеләрнең кайсылары яулык кигән әбиләрне күргән кешеләрне күрдек дип әйтәсе килә. Һәм дә икенче яктан милли киемне без күрәбез, күбрәк сәхнәдә, театр, эстрада якларында күрәбез. Һәм дә безнең каршыбызда әзер кайракны хаталы фикер килеп чыга. Менә шулай безнең әбиләребез киенгән дигән фикердә. Шуңар дин һәм милләт киемнәре ул аерылмый. Әгәр дә хаҗга барсаң, анда күрәсең, нихәтлек милләтләр бер-берсеннән аерылып тора. Тәннең төсенә түгел, менә кием белән. Пакистан, Афганистан, Африка, Египет, Төркия якларындан, Малайзия, Индонезия якларындан. Анда сорарга да кирәк түгел, кайсы яктан син кием әйтеп бирә. Шунсы әйтәсем килә. Мин иң беренче Мексика кешесе белән таныштым. Шулай Стамбулда идек, кафеда утырадык. Бер заманны борылып карасам, шын Мексика кешесе утыра. Нифиганы мин белдем, ул үзенең милли киемендә иде. Менә нак тарих китабыннан алган сымак, ул утырадыр. Минем өчен шундый, менә ашый да алмадым мин анда. Мин аңар гына карадым, ничек матур киенгән икән дип, аннары инде игътибар итә башладым. Чыннан да шулай, һәрбер кешенең үз милләтен белеп була. Без генә инде ул әз генә. Безне Совет заманы берләштерде. Берләштерде. Күркәм. Әз генә калдырды безнең милли киемсез. Кызганычка каршы. Татар милләтенең киемгә булган мөнәсәбәте турында сөйләшә башлаган иде, хөрмәтле фикердәшләр. Мәкаләләр дә бик күп икән. Мин шул мәкаләләрне бераз гына туплап утырдым, әгәр дә рөхсәт итсәгез, берничәсен укып китер идем. Ага җирнең кием кешенең зиннәте. Тузган булса да юган булсын. Пак кием кадер арттырыр. Киемеңне чиста тот, ул кешенең зиннәте. Иске булса булсын, тузган булса булсын, ләкин киемең сине һәр вакыт чиста торсын, чиста булсын. Менә безнең халкыбызның принцибы шундый дигән нәтиҗәгә киләбез әлеге мәкаләләрдән. Бу чисталык татар халкына динебездән сиңгәнме? Хәзрәтебез, әйдә, сойды сездән башлыйк. Дини мәсьәләдән. Дини мәсьәләдән. Чөнки чисталык дигән әйбер бу бит һәрбер милләт аңар үзенә карый. Мәсәлән, Сибир халкы, Чукча, Ямал якларында булган халык өчен алар чип-чиста үзе өчен. Безгә ул ару түгел дип әйтергә мөмкин без. Һәрбер якта чисталыкка карата үзенчә төшенчә бирә. Ләкин дә дин ул яктан алар бөтенесе гомумләштерә. Нәрсә ул пычрак, нәрсә ул тузган, аермасын бирә. Нәрсә ул нәҗасәт, нәрсә ул кабахат ис. Бөтенесенә үзенә карата бер тәртипләп ул җавап кайтарып куя. Һәм дә бездә чисталык, чынлыкта кешенең өстендә әгәр дә тузан булса, эш киемендә булса, хата түгел, ләкин дә көндәлек мәчеткә барган кием дә булса, мәҗлесенә барган, мәктәбенә барган киеме, аның чисталык дигән, арулык дигән, хуш ис дигән мәгънә безгә бар яши, һәм дә ул диндән безгә салынган. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтеп куйды, диннең яртысы, ягъни диннең мәгънәсенең яртысы ул чисталык, пөхтәлек диде. Университетны тәмамлаганда магистр диссертациясын
язу барышында мин бер тарих белән таныштым. Танылган Алман галиме безнең Казан университетында хезмәт иткән Карл Фукс татар авылына чыгып, ялгышмасам Арча районының бер авылында ул бер гаиләгә керә һәм татарның яшәешен күзәтә. Иртә белән сыер сауганда татар хатын-кызы бер алъяпкыч кия ди. Сөт чәпчери, бу алъяпкычны ул кичке сыер сауга кими ди. Икенче чистасын алып киеп чыга ди һәм шул ике төрле алъяпкыч тагын әле ашарга утырганда шул алъяпкычны салып куя, тагын өченчесен кия ди. Мин шаккаттым бу халыкның ди чисталыгына дип яза ул үзенең фәнни хезмәтләрендә, үзләренең дисциплиналар, чисталыклары белән дөньяга танылган Алман халкы вәкиле. Танылган галим Карл Фукс. Чынлап та, Лейсан ханым, бу чисталык безгә кайдан килә икән? Сезнең фикерегез? Менә безнең хәзрәтебез диннән диде, шулай бит. Мин дәгән диннән дип уйлыйм, чөнки ул дин үзенә бер дисциплина. Ул менә кешене өйрәтә, менә шулай итәргә кирәк дип, мәсәлән, алыйк милли татар борынгы дип әйтик инде киемнәрне безнең әби-бабайларны түгел инде, аларның әби-бабайларының киемнәрен дә алыйк. Ул дагын дин буенча тегелә, ул менә милли генә дип тегелми, чөнки хәзерге вакытка килсәк, инде стильләргә килсәк, оверсайз дигәнне ишеткәнегез бардыр бит. Ул киң кием, әйме бит? Ул милли кием иде, татар милли киеме, ул да киң иде, чөнки фигураны күрсәтергә ярамыйдыр. Һәм инде шундый стиль бар, многослойность дигән. Ул дагын диннән килә, ул дагын милли киемнән килә. Мәсәлән, бик күп башташтан кияләр иде. Аннары эчке күлмәк, тагын күлмәк, камзол, җиңсез камзол, җиңле камзол, башка. Димәк, диннән килә барысы дагын. Чынлап та безнең динебез иң чиста, иң пак диннәрнең берсе, һәм аңа без бу очракта рәхмәт әйтергә тиеш, Аллаһка шөкер. Кием аша үз-үзеңне тәрбияләп буламы? Кайсыгыз җавап биреп китәр? Әхлак, кием аша үз әхлагыңны да тәрбияләп буламы? Әйдәгез әле, Лейсан ханым, сез. Булам. Беренчедән, кием ул вкус дигән. Әйме бит аңар я ул бар, я ул юк. Без аны инде тырышабыз ничектер. Менә мин студентларга тырышам кертергә. Мәсәлән, әйтик, инде милли киемгә кайтсак, ул хәзерге вакытта без менә бу чәчәк миңа ошый, милли. Чәчәк миңа ошый, мин аны тегеп куям, чигеп куям. Аның бит һәр бер орнаментның үз сүзе бар. Мәсәлән, әйтик, без яраткан ул тюльпан чәчәкләре ул тормышны аңлата инде. Шулай ук бар киемнәр бездә булган. Булай гына юкка гына түгел алар. Без ханымны алыйк индеме, борынгы безнең бер хатын-кызны алыйк, аңар карап билеп буладыр. Кайсы авылдан ул, ничек яши ул, аның гаиләсе бармы, кияүдәме, юкмы дигән укып буладыр. Ул кием үзенә бер тарих, үзенә бер китап иде. Шулай ук орнаментларны дагын, орнаментка карыйсың дагын, аңлыйсың, менә бу кеше тегүче, менә монысы кузнец, менә монысы һәм башка инде нәрсә белән шөгыльләнә ул, кайда яши ул, мин аны әйттем инде. Һәм башка. Хәзерге вакытта андый юк, кызганычка каршы. Хәзер менә нәрсә ошады, шуны кидек, киттек, аңлап булмый. Кем ул? Нәрсә эшли ул? Бөтенләй вообще менә нинди кеше икән, аңлап мин аны әйтәм. Аңлап булмый. Дөрес бит инде, шулай. Мәсәлән, сезнең шалма дагын ул дагын юкка гына түгел бит, бит. Аның иң кичкенәсе 7 метр булырга тиеш. Сез аны аңлатырсыз ни өчен. Ул юкка гына түгел, менә булай чүпрәк кенә куйдык тагын юк. Аның үзенең һәр бер детальның үз фикере, үз сүзе бар иде. Чынлап та бурынга җиткән без икән, хәзер аңлатып китегез әле. Мулла мода киеменең дә мәгънәсен. Лейсан ханым башында безгә бик кызык. Гомумән, имамнар нигә шапан кия? Шапан, ягъни үзенең карта халат дип әйтелгән инде. Шалма кияләр. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлламгә ошар өчен. Шалмада аны үзенең карата озынчалыгы булырга мөмкин. Шалма бар тюрбан дип әйтелгән. Тюрбан ул инде шалмага ошатып эшләнелгән бер баш киеме. Бар шалма. Минем өстемдә хәзерге вакытта шалма. Аның озынлыгы 10 метр. Тукыма. Ни сәбәптән шулай булган? Чөнки элекке вакытта кешеләр үзенең кәфенен баш өстендә йөрткәннәр. Сәфәргә чыксын микән? Юлда калсын микән? Аның кәфене үзе белән. Икенче яктан ул бау рәвешендә дә кулланганнар, кыюга
керек болса, кішіні бір құтқарырға керек болса, һәм де шул уақытны өзіне бір құмдан, дауылдан, қардан сақланып қалырға бір құрылмада ясап қойырға мүмкінлік болғанда. Чөнки 6-7-10 метрлік тұқыма өзіне қарата бір файдасын кетірген. Суықтан сақлану, құяштан сақлану, шалма менен шул яктан файда болған. Қазіргі уақытта шалманы біз жиып қоябыз да, ул шулай тұра. Декоратив өліште. Декоратив өліште. Әлігі уақыттаны һәр вақытны, һәр иртә шалмап, түшіріп, күннің іссесі келіп шықса, үшін алып битні қаплап, ир кешеләр менә шулайдыр, аны көндәлек рәвешендә кулланып яшәгәннәр. Шапан нәрсә белән җайлы? Хатын кызда да бар, әйтерлек өстенә бір халат дип кияләр бит инде. Нәрсә белән җайлы? Ул гаврәтләрне каплый. Кайда нәрсә булса, бір кимчелегең булса, ул сине каплап куя. Икенче яктан, хәзерге вакытта ул сине дини статусны күрсәтә. Галимнәр үзенә карата бір шапанны кияләр. Гади мусульмандар үзенчә бір шапан. Һәм дә ул җайлы. Бүтән җирдә үз стиле бар. Шул ук вакытта була мусульмандар мәчеткә керәләр. Ул футболкадан яки күлмәктән, аның ул ыштандан. Рукук сәҗдәгә китсә, ярым бөгелсә, аның аркасы ачыла. Ул арка ачылу намазны бозырга мөмкин. Чөнки ир кешенең гаврәтенең дә кысынтычасы бар. Ул вакытны без аларга шапан бирәбез. Именно шу шапан бу мәсьәләне каплап куя. Була хатын кызда керә куярны мәчеткә. Килекре уышта аның гаврәтләре капланмаска мөмкин. Итәге кыска мәсәлән. Ул вакытны шапан бирәбез. Ир кешенең шапаны булса да бары намазны укырга мәшәкать түгел, ул баса, шушы шапан белән намазны укып куя. Намазы кабул. Киемнең максаты менә шушы гаврәтләрне каплау, иң беренчесе намазны кабул булырга тиеш. Икенчесе кешенең яман күзендән, шәһвәттән, аның намусын тиюдән сакларга бір этәрә иншалла. Һәм дә инде әлбәттә урынына карата кием кешенең үзенә тәрбиядә тота инде. Спортзалда үзенә бер кием. Әгәр дә су куенырга барган вакытта үзенә бер кием. Күңел ачарга барган вакытта үзенә бер кием. Мәчеткә барганда, укырга барган вакытта, институт, университет, мәдрәсәдә үзенә бер кием. Һәм дә шушы киемгә карата безне каршы алалар, безнең белән шулай сөйләшәләр. Безгә карата әзер булалар. Әгәр дә спортзалга килсәң свитердан яки галстук күлмәктән, сине инде әйдә бергәләп гантель күтәрәбез дип әйтмәячәкләр. Шулай мәдрәсәгә килгән вакытта, әгәр дә спортивный киемнән килеп бассаң, син остаз белем дә белмәскә мөмкин, чыгарып җибәрергә мөмкин. 6 еллар элек вакытлы матбугатта Лейсан ханым танылган модельер Лейсан Хаҗиева дини киемнән милли кием җитештерүгә күчте дигән сенсацион хәбәрләр таралды. Дөресен әйткәндә, бу зур үзгәреш булдымы? Әллә инде шушы ике кием традицияларын якынайтуга омтылыш кына идеме? Ялгышмасак, махсус шушы эш өчен сез 2 ел буе яулык ябыны биргәнсез. Шулай бит? Шулай. 5 ел элек түгел, ул 2009 еллар иде. Инде байтак. Инде байтак. Менә матбугатта бу хәбәр 5-6 еллар элек басылган иде. Юк, ул байтак булды инде. Беләсезме, ничек ул вакытны миңа әти шалтырата. Минем әтием шалтырата. Мен шундый бер показ була, мусульман киеме показы була, барасыңмы диде. Мин барам дидем. Мен бит шундый гел өйдә утырып кына утыра алмыйм. Уйландым дагы, нишләп мин анда барам гына карарга гына, мин анда үзем катнашасым килә дип, таптым, организаторларны шалтыраттым, мин шундый кеше, минем шунда катнашасым килә дип. Әмма дә ләкин минем татар милли киемнәр дидем. Алар миңа яра, әйдә кил, безнең дәгән бер условие бар, безнең дини киемнәр диделәр, мусульман киеме. Мин менә шушы ике стильны куштым дагын, инде минем иң беренче татар милли киеме булып чыкты. Ул балалар булды. Минем анда модельләр, минем малай 2 яшь иде аңар ул вакытны. Минем кызым иде һәм инде аның дуслары. Без шулай күрсәттек. Халыкка бик ошады. Чөнки анда ниндер орнаментлар керттем, ниндер менә элементлар. Шуны әйтәсем килә, мин татар милли киемен ясамыйм, мин стилизация ясыйм. Ул башка төрле. Татар милли кием ул нәрсә дип аңлата? Ул мәсәлән алдык
музейлардағы фотографияларны қарайбыз дағы нақ шушы киімні ясыйбыз. Мен алай ясамын, мен стилизация ясыйм. Қазіргі вақытта шын татар милли киімі ясап болмай. Чөнки туқымалары башқа түрлі, ташлар, тәңкәләр, алар юк бездә. Татар милли киемен ясап була, реконструкция дип атала ул. Нақ шундый ук, әмма дә ләкин аның туқымалары башка төрле. Тагын бер әйтәм, аның туқымалары инде андыйлар юк. Шуның өчен мин стилизация ясыйм, мин халыкка ошады, шуннан китте. Инде мин хәзерге вакытта татар милли коллекциялар ясыйм. Хәзер дә ясыйм әле, алар бар әле. Мин бик күп чит илләрдә йөрдем. Шушы коллекциялар белән безне бик кабул итәләр, чөнки алар матур. Менә бездә булган ниндер орнаментлар, колфаклар бит алар бик кешедә дә юк. Бездә генә бар. Алар менә чит илдә колфакны шундый карыйлар, модельләрдән алалар, бургалыйлар, нәрсә микән бу дип шаккатып карыйлар. Лейсан ханым, ничек әйтергә, дини кием белән татар милли кием арасында бармы соң аерма? Ахыр чиктә. Зурмы ул? Юктыр дип уйлыйм мин аерма, чөнки милли киеме алар без әйткән ишләшкән, алар дин буенча эшләнгән. Алар киң, алар озынлыгы, киңлеге, куллары ачык түгел, әйме бит күкрәкләре ачык түгел. Яулык кияләр иде. Димәк ул дин буенча. Мөгаен бердән-бер аерма ул безнең орнаментларыбыз өстәлгәндер. Чәчәкләр, бизәкләребез, татар милли. Ләкин хәзрәт әйтте, алар ярый андый әйберләр дип. Ялышмасам, чәчәк дүшләре чәчәкләр. Һәм ниндер башка элементлар, мәсәлән, изү. Аксессуар изү ул бездә генә бар. Хәсите ул да бездә генә бар, мондый күргәнегез бар. Колфак ул да бездә генә бар. Менә шул элементларга карап, без аңлыйбыз аны татар милли киемен икәнен. Менә бит ничек кызык белемнәр булды, рәхмәт Лейсан ханым. Менә шушы сораудан хәзрәт сүзгә күчигәле, чынлап та дини киемнәргә нинди мода үзенчәлекләрен кертергә ярый соң. Менә безнең милли орнамент чәчәк өлешләре турында сөйләшеп биттек. Нинди мода үзенчәлекләрен кертергә ярый безнең дини киемнәргә? Шәригать ул яктан бирә үзенә карата бер кагыйдә. Кием нинди булырга тиеш? Беренчедән, ул мусульман киеме булырга тиеш, ягъни икенче дин вакиленең киеменә ошарга тиеш түгел. Анысы хатын кызның киеме булырга тиеш, ир кешенеке түгел. Иргә хатын кызның киеме. Өченчесе, ул гавратны капылый. Хатын кызның ачык кала йөзе, куллары. Табаннары да ачык калырга мөмкиннәр дин буенча. Ир кешенең кешеләр арасында булган вакытта инде ул аның дини яктан аңар таләп булса, гавраты кендектән өстен, тиздән астынрак булса да, бар ир кеше көндәлек тормышында урамда алай йөрми. Аның җилкәләре капланырга тиеш. Һәм дә өстәмә әгәр дә кеше менә үзен дингә якын итеп күрсә, ул башында каплап йөри. Түбәтәй булсын микән, башлык булсын микән, аның башы капланган рәвештә була. Шулай ук үтә күренмәслек булырга тиеш түгел. Ягъни кием үтә күренмәле нинди? Ягъни аның тәненең төсе күренә дип әйтерлек. Тәненең төсе күренә. Әгәр дә туқыма нишкә булса да, ләкин дә аның аша тәненең төсе күренмәсә, ул рөхсәт ителә. Төс ягындан, зауыклар ягыннан кешенең тәкәбберлегенә кертергә тиеш түгел. Ничек тә булса, аны халык арасында масаю ягындан. Айрылып торса ярый. Матурлыгы белән. Ләкин дә масаю тәкәбберлеккә үзен инде олса бер ул дәрәҗәләргә кую рәвештә булса, ул вакытны ул безнең динебездә тыела. Хәзерге вакытта җәмгыятьтә андый төсләр юк. Элекке вакытта булган ул сары төс мәсәлән, яки теге балкып торган кызыл төсләр, алар сирәк булганнар. Һәм дә махсус үзенә карата бер бик дәрәҗәле халыкка гына рөхсәт ителгән киергә. Хәзерге вакытта без ул яктан әлхәмдүлилләh әйтерлек ерак. Ул якта мөмкинлек бирелә. Һәм дә инде әлбәттә кешенең шушы киеме аның ничек тә булса бер үзенең милли йөзен саклый торган булса, менә шушы хиҗабка яки ир кешенең киеменә карата таләпләр. Өстәмә шуның тирәсендә
biz нәрсе эшли алабыз? Матурлык ягындан булсын микән? Зауклар кертү ягындан булсын микән? Киемнең зиннәтлеге, аның тукымасының зиннәтлеге һәрберсе яктан безгә иркенлек. Фақат ир кешеләргә шолк ефәктән кием тегеләргә тиеш түгел. Гомумән әйтерлек, менә барча аның тулысынча ул ефәктән булырга тиеш түгел. Ләкин дә ефәктән вставкалар булса, кушымталар булса, мәсәлән, аның кайбер кием өлешләренә дип әйтерлек, ефәк рөхсәт ителә. Гомумән дип әйткәндә, ул ефәк анда ефәктән генә күлмәк тегеләргә тиеш түгел кешегә. Хатын кызларга ул яктан рөхсәт ителә. Ана шулай алтынны куллану. Алтын куллану бу безгә мәсәлән хас түгел, җылы якларда ул бар. Хәзерге вакытта да аның да үзенә карата бер үзенә гадилек булырга тиеш. Әгәр дә без аны сакласак, менә шушы кысынтылардан чыкмасак, дин ул яктан рөхсәт ителә, әлхәмдүлилләh. Һәм дә бар бит әле шундый да әйбер, һәрбер якта үзенә карата, төскә карата мөнәсәбәт. Бездә мәсәлән, әгәр дә хатын кызлар төрле төсләрдә киенсәләр, аларда мәсәлән чәчәкләр ясалса, безгә ул гадәти хәл, ул безгә теге норма дип әйтергә мөмкин. Гарәп якларында хатын кызлар кара киемдән киенә. Алар өчен ул чынлыкта байлык төсе. Һәм дә шушы кара киемдә аны карыйсың, ул фақат теге кара гына түгел, анда теге басылган узорлар бар анда. Жаккард. Жаккард басылган зәңгәр төс белән, кызыл төс белән, теге күренеп тормый торган кызыл төс белән якынрак карасаң, яки кояшта йөргән вакытта ул күренеп торган нихәтлек ул кием теге зиннәтле, кыйммәтле шундый теге тукымадан эшләнелгәнне. Кешенең йөрүшендән күренеп торган нихәтлек ул теге сыйфатлы икәнен. Һәм ул яктан дин безгә ул мөмкинлек бирә, әлхәмдүлилләh. Шунысын әйтәсем килә. Мен мәсәлән менә 2 ел элек, 2 ел яулык киеп йөргәнем дип әйттегез. Шул вакытны мин Иранга бардым делегация белән. Ләкин ул вакытны мин яулык кигәндә, белер өчен, бөтенесен белер өчен, мин кара киемдә киенеп йөрмидер. Минем төрле төсләр бар иде. Ак төсләрдә, зәңгәр төсләрдә һәм башка. Без Иранга бардык. Шунда без урамнан барабыз делегация белән. Без бит инде бөтенебездән кунакка килгән, бөтенебездән матур итеп киенгән. Безне хатын кызлар туктаталар иде. Тутып карыйлар киемне. Аннары мәчеткә кергәч, намаз укырга бирмиләр иде, иреклек бирмиләр иде. Намаз укыган җирдә менә тартып, безне карыйлар иде, киемнәрне, сәдәпләрне бөтенесен карыйлар иде. Чөнки алар кара төстә киенеп йөриләр, чадра дип аталай диме. Аннары инде без бит анда бер кунакка килдек, бер хатын кыз әйтә: "Әйдәгез минем белән." Без аның белән кирдек тә, ул безне шифонерын ачып күрсәтте безгә, андагы кием, андагы кара түгел, төрле төсләр, менә минем дә андый күлмәкләр бар дип әйтте ул безгә. Шундый менә ул вакытны без инде татар милли хатын кызлары Иранга барып, шундый бер ниндер күргәзмә ясадык дип әйтим. Безнең өчен шатлык булды, менә безне шулай матур итеп кабул итәләр икән дип. Безнең кием дә бит ничек? Бер яктан диннең талабыннан да чыкмый ул. Теге ничек тә булса күзгә бәрелеп тә тормый ул теге, име? Шәһвәтне уятып, мәсәлән, хатын кызга кызыктырып, мәсәлән. Ләкин дә шул ук вакытта ул матур. Алар өчен зауклы, алар өчен ул гаҗәп. Акрынлап кына фикерләшүебезнең финал соравына да килеп җиттек. Кием заманына карап үзгәрергә тиешме, хөрмәтле фикердәшләр? Ләйсән ханым, әйдәгез әле модельләрдән башлыйк. Минем башка фикер юктыр, үзгәрергә тиеш. Әлбәттә үзгәрергә тиеш, ни өчен әйдә дәлилләгез әле? Ни өчен? Чөнки 21-нче гасыр, мәсәлән, әйтик 19-нчы ел гасырының киемнәрен алсак та, хәзерге көннәрдә аларны киеп булмый. Ул яйсыз була. Мәсәлән, мин үзем һәр вакыт шалбарда, чөнки мин мобиль кеше. Мин машинада гел йөрим. Әле минем машина механика, мин аны гел уйлыйм. Бүгендәген кимдә килгәндә юк күлмәк кием. Юк шалбар кием, юк күлмәк. Менә хатын кызның шулай бит инде ул гел. Аннары мин уйладым дагы, юк әле менә съемкадан соң тигендә барам, әле тагын батсам бер җирдә дип, шин хатын кыз шикелле уйладым да. Машинасын күрсәгез, Ләйсән ханым, шин модельерлар машинасы. Үзенчәлекле шундый күңелле, ул стильдә дип әйтергә ярата. Менә шуны уйладым дагы. Димәк, үзгәрергә тиеш, заманага үзгәрергә тиеш. Мәсәлән, әйтик, ярый, мин машинада йөрим. Күбесе бит автобуста йөри. Узын
киң итәкләр белән, ниләр белән, әле сумкаларың булса, пакетларың булса, ошарга алып кайтсаң, ул бит яйсыз, уңайсыз. Шуның өчен үзгәрергә тиеш. Һәрбер инде озын матур күлмәкләрне алар инде мәчеткә барганда, я кунакка барганда, я инде булай гына променадка гына чыкканда бик әйбәт була. Дөньяви карашны ишетте, хәзрәт. Дини караш нәрсә ди? Кием заманына карап үзгәрергә тиешме? Тулысынча килешәм. Чөнки безгә нинди тукымаларны җиткезәләр. Шуңар без нигезләнәбез. Аның төсенә, сыйфатына карата. Әгәр дә мәсәлән тукымаларны җиткезә башласалар, бөтен җектә теге марлы гына рәвешендә. Ул вакытны безнең киемебез теге берничә слой марлыдан тегеләчәк. Чөнки үтә күренмәслек булырга тиеш ул. Ләкин дә җиңел була, әлхәмдүлилләh. Әгәр дә калын материал булса, без әлбәттә күбрәк теге пәлтәләргә рәвештә киенергә туры киләчәкбез. Ул бездән таләп ителәчәк. Ансарлар вакытында, ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям вакытында аят төшкәч гавратларыгызны каплагыз дип, хатын-кызлар кием булмау сәбәбеннән хәтта дия өстенә каплана торган теге покрывало белән бөркәлеп утырганнар. Әйе. Әгәр дә карасак, Афганистан якларында мәсәлән хатын-кызлар бөркәнеп йөриләр теге үзенә карата одеял белән шикелле. Әйе, ни сәбәптән шулай? Чөнки бит киемне тектергә кирәк. Модельләр булырга тиеш аның каршында. Кайсы менә шушы фикерне китерә ул аңар. Таба сатучысы булырга тиеш. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле фикердәшләр, белдергән, әйткән фикерләрегез өчен. Без инде тапшыруыбызның төп өлешеннән, фикерләшү өлешеннән, аны ахыргы өлешенә, нәтиҗәгә күчәбез. Нәтиҗә өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле кунаклар, фикерләшүебезгә нәтиҗә белдерик инде. Ләйсән ханым, фикерләшүебез нәтиҗәле булды дип саныйсызмы? Сезгә якын, йөрәгегезгә май булган тема, кием темасы, мода темасы иде бүген. Нәтиҗәле булды, чөнки мин ниндидер, әле әйтмәсәм дә барыбер ниндидер дин буенча әйберләрне үземә инде галочка куйдым, менә шулай булырга тиеш икән ул диеп. Бик зур рәхмәт. Инде ниндидер яңа белем алдыгызмы үзегезгә? Әйе, алдым. Чөнки хәзер әле миңа уйларга кирәк, әмма дә ләкин миңа бик ошады. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Исмәгыйль хәзрәт, фикерләшүебез нәтиҗәле булдымы? Дини караштан бәян инде бүген буенга. Аллаһ разы булсын, рәхмәт, шушындый кирәкле мәсьәләне күтәргән. Ул кием. Хәзерге вакытта яз, җәй килеп җитә. Аллаһ Субхаһу ва Тәала Нур сүрәсендә кием турында искә төшергәндә, ул иң беренчесе ир кешеләрне искә төшерә. Алар үзләренең гаврәтләрен сакласыннар, шәһвәтләрен, һәм дә хиҗаб башлана анда нәрсәдән? Күздән башлана. Карасагыз, күз карашларыгызны төшерегез, карамагыз дип әйтелә. Шуңарда монда таләп иң беренчесе булырга тиеш кешенең әхлагына. Кеше нинди генә хиҗабтан гына киенмәсен, кап-кара булып та булса да, әгәр дә ир кеше яки хатын-кыз бер-берсенең шәһвәтләрен карасалар, анда бернинди хиҗаб бер-берсен сакламаячак. Әгәр дә кешенең күңеле кара кабахәт булса, дин ничек кенә бер-беребезне без сакламасак та, ябып куймасак та, ул безнең кабахәт фикерләр ул үзенең карата нәтиҗәсен бирәчәк. Шуңарда иң беренчесе хиҗаб дигән вакытта ул кешенең күз карашы. Үзенең гаврәтләрен саклау, кеше арасында фәхишлек таралмасын өчен. Менә шушы максат. Бик зур рәхмәт хәзрәт, бик зур рәхмәт Ләйсән ханым. Безнең инде матур традициябыз бар. Уен ахырында дөньяви караш, дини карашка үзен кызыксындырган төрле бер дини сорауны бирергә хаклы. Ләйсән ханым, сезне бүген көндә нинди дини сорау борчый? Рәхим итегез хәзрәткә сорауыгызны. Тукымалар турында мин аны уйладым, бирергә микән, юк микән. Менә мәсәлән, сез әйттегез, шалкин димә, хатын-кызга ярый. Җәй, җитә, җил һәм бөтен сүрәте күренә аның. Менә нишләргә мин модельер буларак, ничек менә шушыннан менә күренмәсен өчен нишләргә? Ишке кием. Ишке кием. Киемнең теге многослойность дип әйтәбез инде. Ишке киеме хатын-кызның менә шушы тышкы киемнең мәсәлән шул хәтта ефәклеге дип әйтер сәбәбендә. Ул аны саклый. Хатын-кызда ыштан дигән мәсьәлә дә бар. Хатын-кызның ишке киеме, күлмәге дигән җиңел генә күлмәк булсын, ул хлопоктан микән, шул ефәктән булсын микән. Әгәр дә инде җил сәбәбендә аңар ничек тә булса хуплап куйса, нәрсә эшләтәсең? Ул теге табигать
Peygamber sallallahu хатындарына кушылды. Кешенең тулысынча яман күзендән сакланыр өчен, чөнки ул пәйгамбәрнең хатыннары бит. Алар шаршау артында утырганнар. Бу кагыйдә гади мусульман хатын-кызларга кагылмый. Ләкин безнең әбиләребез шит ират өйгә кереп кергәч, шаршау артына качканнар. Хәзерге вакытта булмый алай. Хәзер вакытта булмый алай. Элекке вакытта менә хатын-кыздан пишмагы булган дип әйтәсе килә. Беләсезме? Менә шул яктан кеше үзен карый. Үзенең карата гавратын сакларга тырыша. Булай үтәү күренмәсә, ул аның тыныч кына басып торган вакытта, ул аны тәнен хуплап тормаса дип әйтәсе килә. Ул вакытны мәшәкать түгел иншалла. Мәсәлән, тагы да бер әйбер. Кеше исән вакытта гына түгел, вафат булды булгачта. Фатыйма анабыз, ул Пәйгамбәр саллаллаһу кызы, куша шундый әйбер эшләргә. Корылма, аны җиназасы өстендә. Хәзерге вакытта без аны бөтен хатын-кызларга куябыз. Ул әйтә, нәрсәгә? Минем гаврәтләрем күренмәсен дип әйтеп куя. Ягъни кәфен аша гаврәтләрем күренмәсен дип әйтеп куя. Әлбәттә, аны кәфене үтәре күренмәсә дә булса да, бәлки менә шушы өстендә куелган корылма үзен ничек сакларга тырышкан. Хәзерге вакытта да хатын-кызлар ефәкне кия ала. Әгәр дә тәнне ул хупласа, эчке кием аны саклаячак иншалла. Аңладым бөтенсен дә. Минем өчен ул минем өчен бик зур проблема иде, чөнки шолктан тегәсе килә. Әмма дә ләкин мин аңлыйм, аны җил генә, әз генә ни булса. Диннән чыга дип әйтик. Менә инде безнең шәригать кануннарына туры китерелгән матур шедеврлар көтеп калабыз сезнән. Шулай дисәң ханым, амин. Амин, шулай булсын. Бизур рәхмәт, хөрмәтле фикердәшләр. Рәхмәт безнең иң зирә хәзрәтләребезнең берсе Исмаил хәзрәт Биккинин. Аллаһ разы булсын. Ишенә килде. Аллаһка шөкер, бездә кунак булды, фикерләрен белдерде. Рәхмәт Лейсан ханым, сезгә һәр вакытта да шатбыз. Рәхмәт, хөрмәтле кунаклар. Уртак тел таптыгыз бугай, матур фикерләр дә туды бугай. Үзебезгә шәт файдалы белемнәр алгансыздыр дип өметләнеп калам инде. Хәерлегә булсын. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә бүген әлеге фикерләшүнең шаһиты булдыгыз. Фикер тапшыруы тамам. Без үзебезгә әлеге студияда күркәм фикердәшләр эзләдек һәм аларны таптык дип уйлыйм. Ә без инде киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Сау булыгыз.